Qozon Siley 16 saat 10 minut. Hürmetli radyo dinləyicilər, ədəbi tapşırığımızı başlayırıq. Hazır biz sizin ixtibarğa yazışı Rezida Valiyevaның Yaralı yazmış əsəri boyunca işlənən radio kompozisiya təqdim etəбез. Əsər Danya Nurlu oğlunda yanqırır. Yazgı irtə, aşıq tərəzədən şoq yapraqlar iyə үрілі. Yapraqlar da nidir şıпырдашып, қуанышқан төсле күренә. Минутларны ашығып қуған кебек кілт-кілт йөри сәгать телләре. Ал чәчәген сузып Гөлнисага, көлеп тора яран гөлләре. Тышта кыяш көлә, бүлмәләргә көлтә-көлтә нурлар түгелә. Барда кытлый сыман Гөлнисаны, мөлдерәмә аның күңеле. Бүлмәләрдән кирип бүлмәләргә ни эзли ул? Кемне юксына? Көзге биек, киртләш бизәкле. Күзе төште таныш шәүләгә. Туктап калды кинәт. Сыклангандай кызлар кебек зифа гәүдәгә. Куркынгандай аннан әкрен генә алсу яңагына кагылды. Нәфис шигәләрдә инҗе кебек ап-ак чәчләр күзгә чагылды. Әле кайчан гына аны кытлап карлыгачлар канат кактылар. Әле кайчан гына уйлар һаман актылар. Яшьлек тә шул шаян яз шикелле, әле шау чәчәктә утыра. Бер карасаң инде кырау төшкән, көзге җилләр генә кытыра. Инде менә ул да әби булды. Больницадан кайта Хаҗары. Күз алдында ике гомер таңы. Айырма зур шуның кадәре. Бәби кайта бүген. Бу бүлмәләр купшыланып аны көтәләр. Шилдерле арбалар, караватлар, ак ванналар, нәни өстәлләр, ал яраннар көтә берләнеп, ул кайтуга чәчәк атарга. Әткәләре китте куанычын тизрәк игә алып кайтырга. Ул елны Гөлнисаның бүген ләззәт катыш, газап уйган кебек күңелен кузгалдылар йөрәк яралары, хәтерләтеп үткән гомерен. Шал иртәсе юаш декабрьнең йылдыз карлар төшкәли. Шаян кызлар килә, туң урамда аяклары таеп киткәли. Кызлар көлә һаман, хәтерләтеп көмеш кыңгыраулар тавышын. Гөлнисалар шулай һәр ял сайын Казан белән йөри танышып. Бүгенге юл мәгърур Кремльгә. Менә алар текә яр буйлап. Апау, таям, биек үкчә бөтен кигәнең, киязләнеп йөрү белгәнең.
bir azaplan әйдә, білерсің, киіз итік киіп ерерсің. Ах, Сания! Қызый артқа бұрылып қараса, досты тайып кеткен ләбаса. Тішіп бара буран уйнатып, қызлар күлә дүния яңғыратып. Эй, Гүлниса, Гүлкәй! Гүлнисаны кинәт көчле куллар иңнәреннән кысып алдылар. Һәм күтәреп җиргә бастырдылар. Шаян кызлар тынып калдылар. Кем ул шулай аның аркасыннан җепшек карны кага сак кына. Бөтен үз башыгыз ак кына. Кагыйм әле үзем шак кына. Гөлкәй күзен салса, дулкынланып тибрәп китте күңел кыллары. Каршысында силек кебек егет, чәчләрендә аның куллары, озын кирпекләре аркылы күзләреннән нурлар саркыла. Тауыш килде өстән. Эй, Гөлкәй! Әйдә тизрәк, сине көтәбез! Гөлкәй, Гөлкәй. Нинди матур исем. Ә без хәзер менеп җитәбез! Инде таныш булыйк. Мирхәйдәр 3-4 елдан булан төзүче. Ә сез кызлар? Сылу, Сания, филологлар. Тел бистәсе димәк безнеңчә. Шаян күбәләктәй йомшак карлар, куша-куша очып үтәләр. Дүртәү килә алар, әкрен генә. Кызлар инде кайтып җитәләр. Безнең сарай ярый, хушыгыз. Кызлар борылдылар почмактан. Гөлкәй башын иде. Егет аңа сөеп карап калды шул чакта. Ике тәрәс урам ягында, нуры еракларга сирпелә. Шул нурларга текәп күзләрен, төнге урам буйлап кем килә? Бәсләр сарган кирфек учларын, зур күзләре карый елмаеп. Сизәр әле, сизәр күңле тәрәс артларында мин барын. Чыкчы иркәм, үзеп кара. Кулларыңны миңа бир дә син. Укуларны сәбәп итмәс идең, сөймәүләрең шулдыр күрәсең. Таш урамнар ап-ак каргына, аяк баскан сайын шыгырдый. Юата ул егет күңелен, хәзер чыгар ди. Тәрәзәдә шул чак әкрен генә таныш шәүлә эреп югала. Сихерләнгән кебек егет кинәт шат елмаеп иркен тын ала. Тәрәс пәрдәләрең ак икән, ак пәрдәдәй күңелең пак икән. Чыкмасаң да мине күзәтәсең, Гөлкәй, сөюләрең хак икән, мине сөюләрең хак икән.
Уйлармын тик гомерем буена. Ашыга-ашыга дәрес яза Гөлкәй, тигез итеп юллар арасын. Кулы дәрес яза, күңелләре сагына аның назлы карашын. Җинак кына кызлар бүлмәсе, тәрәзәдән язгы җил исә. Кызлар бүген нигә борчулы? Сәбәпләре уртак. Гөлниса кайтмады ул кичен кунарга. Белми кызлар нигә юрарга. Мәхәббәтнең шашкын ялкыны җиңдеме әллә юкса аклын? Шулча Гөлкәй керде ишектән. Атылып керде, ахры сагынган, керсез куанычлы йөзләренә таң алсуы булып кабынган. Дускайларым, кызлар, бәгырьләрем, борчылмагыз әллә ни уйлап. Без йөрдек бүген таң атканчы, икәү бергә Ширеккүл буйлап. Ул сөйләде миңа шушы таңда, ул сөйләде күңел моңнарын. Онытылмас матур төш күргәндәй, мин йотылып аны тыңладым. Һәм кызарып кинәт башын иде. Әйтер сүзләр ахры тапмады. Күзләрендә янган бәхет нурын озын кирфекләре каплады. Вәгъдәләштек шулай. Димәк туй. Әйтте әле аны кайсыгыз? Белмим, кызлар, белмим. Белмим имеш. Ду китереп туйлар ясыйбыз. Туй, туй, туй. Шаян кызлар дәррәү кузгалышып, Гөлнисаны урап алдылар. Бәхетле син Гөлкәй дия, елмаешып тынып калдылар. Алтын ярлы маркиз утраулары, җем-җем итеп кояш нурында, киязләнеп яшел итәкләрен чайкый-чайкый Идел суында, гел елмаеп кына карый кебек, чакыра кебек яшьләр күңелен. Аңлый кебек гашыйк йөрәкләргә аңа килмәү мөмкин түгелен. Кимәче карт шат күзләрен кысып, астан гына сизеп карады. Шаян җилләр назлы Гөлнисаның тылымнарын сүтте, тарады. Күсен алмый Хәйдәр Гөлкәеннән, яшерә алмый назлы карашын. Сихерләнгән кебек үтте егет Идел ярларының арасын. Сикереп төште кимә башына, аяк асты гел кым вак кына. Гөлнисаны җиргә төшерде дә, күкрәгенә кысып сак кына атылып килде бабай янына. Хуш, бабакай, инде бу якка син иртәгә генә килерсең, шул урында безне күрерсең.
диплом алган көнне бәйрәм итеп, бер туйганчы йөрик әле без. Тын иделнең ямьле ярларыннан таң балкышын күрик әле без. Йөгереп киткән гөлен күреп шунда, өзелеп калды ярты сүзендә. Шиксез бәхете аның чагылып үтте, Шал бабайның көләч йөзендә. Сукмак төшә идел буена, су читендә гөлкәй кыена. Нурга чумган матур иртә аңа. Никтер бүген шымлы тоела. Тын ярларны сарган бөдрә таллар, җемелдәшә көмеш нурларда. Шул ярларга кемдер пускан төсле, яшьлек бәхетен аның урларга. Аппак сөлге тотып кулына, Хайдар килә елга буена. Сөлгеләргә тереп, гөлкәен ул Кышы бала, кысып куйнына. Гөлкәй кинәт куркып, шымланып, күкрәгенә аның сыена. Бер көнгә дә синнән аерылмыйча, яшәр идем гомер буена. Хайдар көлә, соң нәкъ шулай дип сүз бирешкән идек түгелме? Әллә нәрсә бүген Хайдарым шунландыра минем күңелне. Куркытадыр бала туасы, борчыласың юкка бәгърем. Тик куаныч белән көтик аны, бәхетебезнең белеп кадерен. Зур дулкыннар дәррәү күтәрелеп, кызыл ярга ярсып ташланды. Тып-тын яткан идел кинәт кубып, дулкынлана, шаулый башлады. Тынык дулкын тавышы каршы ярдан таныш мотор тавышын китерде. Кичә аларны ташлап киткән көмә яр астына килеп төртелде. Ник бик иртә, бабай? Хайдар көлеп кулын сузды. Әйдә куркагым. Һәм сискәнеп кинәт туктап калды. Нәрсә гөлем? Нәрсә бар тагын? Әкимәче бабай бер тәүлектә 10 ел гомер йөген тарткандай әйтер сүзен әйтә алмый тора. Ишкәгенә авыр ятканда, бабакай дим, калын каш астыннан кысык күзләр авыр карады. Әйтерсең лә яшьлек бәхетенең соңгы минутларын санады. Сугыш, балам, сугыш. Ыңгырашып куйды Гөлниса, калтыранып авыр сулады.
күз алдында җиргә ялкын капты, үкрешеп туплар улады. Мир Хәйдәре нәкъ төштәге төсле күренеп китте сугыш кырында. Тукта гөлем, тукта, сабыррак бул, уйла бәгърем бала турында. Биби Гайшә әби, хуҗа карчык, каршы алды ишек төбендә. Калтыранып куйды иреннәре, яшь җемелдәп китте күзендә. Озаттыңмы, балам? Нәни бүлмә, сыңар тәрәзә, үсеп утыра тамчы гөлләре. Нинди татлы, ихлас бәхет белән үтә иде аның көннәре. Бер карават белән бер өстәл, зәңгәр япма, ап-ак эскәтер. Курчак өе төсле матур өе. Бәхете качкан диеп кем әйтер? Кулларына шәлен тоткан килеш карап торды Гөлкәй бүлмәгә. Киштәләрдә сөйгән китаплары, урындыкта кигән күлмәге. Әүсе юк, аның Мир Хәйдәре, жан сөйгәне, йөрәк бәрәсе. Көттермичә килгән мәхәббәтнең авыр була икән ярасы. Аркасыннан сыйпап сөя-сөя, Гайшә әби озак юатты. Гафу үтенгәндәй сызылып кына иң беренче ялгыз таң атты. Чытык күк йөзеннән көннәр буе, төннәр буе китми һич болыт. Күктә каһәрли күк фашистларны бар табигать белән бер булып. Жан азгы бүген кешеләрнең радиода соңгы хәбәрләр. Йөрәк сызлый, тешләр кысыла, үрмәлиләр, һаман каһәрләр. Йөгерә атлый кайта Гөлниса, ишегенә килә ашыгып, ышкын сирпеп сыры күзләреннән сылу чыга идән атылып. Яшел юбка, яшел гимнастерка, тузгып тора кыска чәчләре, яшь тай төсле биеп кенә тора, күзләрендә шатлык яшьләре. Сәерсенеп кала Гөлниса. Сылумы бу, әллә түгелме?
ey bu күзләр, шаян серле күзләр, алдый алмас ләкин күңелне, сылу, гөлкәй, кірдім хушлашырга, біз фронтқа бүгін китәбез, Сания да, юк, Сания кала, ул да монда, сине көтәбез. Сыры булыт Казан күгендә, сыры шинель кызлар иңендә, эшелоннар тулып кызлар китте, тик жыр калды күңел күгендә. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идет война народная, священная война. Урамда таныш шәүлә күреп, сәерсенеп китте Гөлниса. Гайша әбей, яшен түкмәс иде, бер хәбәр әгәр булмаса. Шитлектәге очар кош шикелле тыпырчынып йөрәк җилкенде. Хәлсезләнеп Гөлкәй туктап калды. Нәрсә булды, әпкәй? Ник килдең? Маңгайына төшкән көмеш чәчен шәле астына таба җыйды да, кырышып беткән ябык кулы белән күз яшьләрен сөртеп куйды да, сөйләп китте әби. Курыкма, бәбкәм, курыкма мин җүләрдән. Картайдыммы, әллә нишләдем? Кайгырсам да елыйм, куансам да туягына алмыйм яшьләрем. Сөенче бар, кызым. Хат. Әбекәй. Әйтерсең ләкинәт кояш чыкты. Болытлардан нурлар бөркелде. Кыш теледәй хатны учына кысып бер елады Гөлкәй, бер көлде. Бер карады Гайша әбисенә, күкрәгенә кысып кулларын. Бер сыкранды күңеле белән, бер куанды укыганда хатның юлларын. Гөлкәй, бәгърем, менә әле генә ике хатын алдым бер юлы. Әйтерсең лә иделем итәгеннән үрелде дә туган җир кулы. Чәчләремнән сөеп иркәләде, күкрәгенә кысып яратты. Җылы өрде туңган күңелемә, сагышларын аның таратты. Син, сөйклем минем, ал чәчәгем, куанычым, бәхет кышым. Кара төндә якты йолдызым син, авыр юлда тиңсез юлдашым. Үпкәләмә сирәк язасың дип, онытканга түгел бәгърем, бу дәһшәттә тагы да тирәнрәк аңладым мин сөю кадерен. Син елама гөлем, туган илем исән калса, мин дә яшәрмен. Балам йөзе белән елмаермын, балам теле белән дәшәрмен. Кичер мине, өзелеп көткән улым ятим булып килсә дөньяга. Үтенәм синнән, назлы әнкәсе дә, әткәсе дә була бел аңа. Минем өчен нәни бармакларын берәм-берәм үбеп чыгарсың. Маңгай бөдрәләре тузгып торса, әткәсенә диеп юрарсың. Исән калсам, язгы ташкын булып, җиңү белән сезгә кайтырмын. Кайта алмасам, һәр көн баш өстеңдә якты йолдыз булып калкырмын. Тәрәс капкачларын кага-кага, аш бүредәй тышта җил улый. Күз ачарга бирмей ачы буран, үз хакыкын яулап кыш дулый.
Кич утыра бергә Гөлнисалар, йон ырлиләр, күлмәк тегәләр, җырлап тора җитез ырчыклары, ялт-йолт итеп китә энәләр. Эшесе дә алар дулкынланып, көтә тиздән бала туасын. Малай туса, Хәйдәрен күк булса, ничек кенә сөеп туярсың. Гөлкәем дип кысып яратырга үземә дә бер үк бирерсең. Гайшә би башын чайкап куя. Телисез тик малай булсын дип. Сез теләгез, сабый исән булсын, үз бәхете белән тусын дип. Бала барыбер бит. Юк, әбекәй, күңелем тели малай туын. Күңелем тели әбкәй, үзелеп тели нәни мир Хәйдәрем булуын. Ике Хәйдәр булыр, синә, тагын Хәйдәрем дип дәшәрмен. Әтиебез кайтыр, әвәлгечә ялкынланып, сөеп яшәрмен. Кулларына эшен алуга, урындыгын куеп яктыга, әллә ничек шымлы гына итеп, әкрен генә ишек кактылар. Ашыгып чыкты Гөлкәй, шәле белән каплый тулы гәүдәсен, һәм шымланып, кинәт туктап калды. Аш, әбекәй, аш әйдә син. Хат ташучы. Аны күргәч тә ул никтер ашыгып каршы килмәде. Әвәлгечә сорау белән карап, моңсу гына итеп көлмәде. Хат ташучы никтер бүген аңа әллә ничек сәер күренде. Артык җитди димме, Гөлкәй кинәт туңап китте, шәлгә төренде. Таһирова, сезгә. Таһирова? Нәрсәле бу? Тукта. Әйе, мин Таһирова, бирегез. Тик йөрмәс булды никтер аякларым. Зинһар өчен бирегез. Калтыранып, Гөлкәй хатны алды, һәм текәлеп аңа телсез калды. Иреннәре кинәт тетрәп китте, йөрәкне авыр чәнчү үтте. Мир Хәйдәрем! Һәм шунда ук бар да бетте. Тик караңгы упкан яр калды. Һәм Гөлниса авыр ыңгырашып, шул упкынга төшеп югалды. Түшәм, аппак пәрдәләр, аппак дөнья тәрәс артында. Күзен йомып Гөлкәй тып-тын ята. Уйламый күк
bir ni haqında. Dirtlab qo'ydi kinat kirfiklari. Ул күзләрен ачты көч белән. Һәм кулларын сузып, әкрен генә, ләззәтле бер авыр хис белән улым кайда диде. Яп-яш врач туктап калды кинәт аптырап. Кызыгыз бар җаным, шундый тере. Тик Гөлниса тагын калтырап, хәлсезләнеп, агарынып китте. Күз аллары тагын каралды. Аның өчен тагын бар да бетте. Тик әлеге упкын яр калды. Һәм Хайдәре инде икенче кат шул упкынга төшеп югалды. Көрәш бара тып-тын палатада, көрәш бара сүзсез, авазсыз. Кеше өчен, аның гомере өчен каты көрәш бара аяусыз. Ишетелми сугыш тавышлары, ерак моннан фронт арасы, ләкин сулган чәчәк төсле бу хатынның йөрәгендә сугыш ярасы. Күпне күргән доктор сүзсез генә карап торды. Түзмәде. Ашыгып якын килде. Күңеленнән аңа җылы сүзләр эзләде. Гөлкәй күзен ачты. Әкрен-әкрен тәрәзәгә төште карашы. Нәни бер кош анда, әллә чыпчык, әллә сары песнәк баласы. Аның да бит баласы бар хәзер. Яшәр өчен туган баласы. Ә ул ята. Тукта. Булай булса, кем кулына сабый каласы? Тере тергәк. Шундый нәни генә. Шулмы инде аның баласы? Тизрәк күрәсе иде үзен, кулларыма ничек аласы? Ягез әле, менә шулай, кычып алды кызын күкрәгенә, битләренә ирнен тидерде, әйтерсең лә, язлар килде кинәт, тәрәзәдән йомшак җил ирде. Күңел кылын татлы тибрәндереп, йөрәгенә җылы йөгерде. Балам, кычыгы да авыр сулап куйды, һәм күзләрен ачып җибәрде. Шымарт кара, чәчләре дә бөдрә, сабыкайы, нәни Хайдәрем, кара күзле, кара бөдрә чәчле, таң йолдызым минем, Хаҗәрем, әткәң төсле булып, аның төсе булып үсәрсең син, минем дәү кызым, юлдаш булып, ялгыз әнкәсенә, кара төндә калыккан йолдызым. Сөткә тулган тыгыз күкрәген ул кайнар иреннәргә терәде. Кабаланып бала суырып алды, кысылып куйды тагын йөрәге. Сабый,
Әлмисең шул әле, бәрни сизмияле күңлең. Даулларга тарыган бәхетемнән üzülüp қалған нәни бір күлім. Сурып имә һаман бала, йомшый бара күкрәк ташуы, йомшый бара ана йөрәгеннән, тынга капкан кайгы катуы. Бала, янган йөрәгемә, ник якын син моның кадәре? Гөлнисаның сулган йөзе буйлап, авыр яшьләр тәгәри. Хайдар бәгърем, üzülüp көткән идең. Мә, ал инде аны, каршыла. Бәхетеңнән шашып көлә, күтәреп кит кояш каршына. Шилтәр пәрдәләрне тибрәлдереп, тагын җилләр йөгереп үттеләр. Алар Гөлнисаны юаткандай чәчләреннән сөеп киттеләр. Зәңгәр Волга килеп туктаганда, кемдер кары яңа кайрылып, сикереп торды кинәт Гөлниса да, авыр уйларыннан айрылып. Хаҗарым иш, күз яшьләрен сөртә әнә ишегенә таба ашыга. Балалары инде шат елмаеп кереп килә аның каршына. Ә Гөлниса ике кулын сузып ыныгына таба атлады. Улым, бәгърем, гомрем буе сиңа йөрәгемдә урын сакладым. Әкрен генә аны кулына алды, йөзен ачты, кинәт сүзсез калды. Ник дәшмисең, әнием? Нәрсә булды? Охшар икән аңар бу кадәр. Я күр инде менә, күрегезче, кыеп куйган әткәң Мирхәйдәр. Исеме дә әнкәй Хайдар булсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, балалар. Кире башкан балкон ишегендә туктап калды тагын Гөлниса. Бала, үсәң генә иде, әнкәң кебек ятим булмыйча. Һәм еракта, бистә якларында, төзү краннары өстендә, язның тәүге күкрәүләрен җыйган Салават күпре төсендә чагылып киткән кебек булды кинәт Гөлнисага солдат Мирхәйдәр. Шушы сабый булып елмайды ул, имин икән диеп илкәйләр. Сез язучы Резида Валиеваның «Яралы язмыш» әсәре буенча эшләнгән радиокомпозиция тыңладыгыз. Әсәр Дания Нурлы кулында яңгырады.
2000 еллар башында әзерләнгән бу тапшыруның режиссеры Әлфинур Хисамова, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррире Җәүдәт Дарзаман. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.